Күбрәк шатланып яшәгән Хәлим Назыйрович бар. Мин хәзер сүзне сезгә бирәм, Хәлим Назыйрович. Рәхмәт. Хөрмәтле җәмәгать. Әлбәттә, белгәнебезчә, һәрберебезнең гомере санаулы. Һәрберебез һәр минутны шушы җәмгыятькә багышлап, үзеннән өлеш керткәнчә, кертә алганча хезмәт итә, хезмәт куя. Безнең Гөлнур апабыз, әлбәттә, романнар, зур-зур китаплар формасында алырлык матур, бай тормыш юлы узган шәхесебез. Ул вакытка тиң булганча, күп балаларга туры килгәнчә, ятим булып үсеп, хәтта ки беренче адымнарын Казанда да, Татарстанда да түгел, ә беренче Казахстанның Актүбәсенә барып танылып, Актүбә филармониясендә эшләп, шуннан Казах концертка күчеп, андагы филармониядә эшләп, шуннан Ульян шәһәренә кайтып, анда хезмәт куеп, шуннан соң гына монда кайтып, филармониядә эшләп киткән безнең асыл затыбыз. Һәм безнең, Аллага шөкер, менә эшләгән яхшылык җирдә ятмый дигәндәй, безнең арабызда бүген Казахстанның генераль консулы да биредә. Ул да үз сүзен әйтергә дип килгән. Һәм, әлбәттә, бүген рәхмәт укый торган көн. Мин һәр барчагызга, һәрберегезгә зур рәхмәт әйтәсем килә. Көнегезне бүлеп, менә монда килеп, Гөлнур апага актыклы юлга изге юл, изге теләкләр теләп алуыгыз өчен. Гыйбәрә бар, туйга ике тапкыр чакыргач бар, үлек өстенә чакырмыйча кил дигән. Шуңа күрә, минемчә, әлеге минутларыгыз гомер исәбенә дә кермәс, үзегезгә бүләк булыр. Һәм аның, Гөлнур апаның балаларына зур рәхмәт әйтәсем килә. Без шаһитлар, аны бик матур карап, тәрбияләп, алар менә шушы көнгә кадәр җиткерделәр. Әлбәттә, сез миннән Гөлнур апаның язмышын яхшырак беләсез. Яхшылык җирдә ятмый, яхшылык яхшылык белән кайта. Шуңа күрә сезгә һәм барыгызга да рәхмәт әйтеп, авыр туфрагың җиңел булсын, Гөлнур апа. Керер җәннәтләрең ишекләре киң булсын. Бик зур рәхмәт. Без сезне онытмабыз. Рәхмәт. Менә әйтеп кителде инде Казахстан далалары, Казахстанда хезмәт эшчәнлеген башлаган диеп. Хәзер безнең арабызда бар Казахстан, Казандагы Казахстан илчелегенең генераль директоры, генерал консулы Исхаков Ирлан Үзән улы. Рәхим итегез сезнең биргә. Исәнмесез. Хөрмәтле дуслар, Рустам, артистлар, я сегодня нахожусь случайно, когда я услышал об этой новости, я посчитал нужным прийти сюда и разделить с вами минуты горести, так как Флюра апа действительно была мостом между Казахстаном и Татарстаном, которая внесла культуру Татарстана, песни нашего фольклора и нашей культуры стали еще ближе. Даже некоторые песни стали народными, даже некоторые даже стали авторами. Поэтому мне очень приятно, что в этой связи Флюра апай смогла принести народа Татарстана творчество, которое неразрывно связано с нашим. Хәерле булсын. Артист Халык күңеленә барып җитсен өчен аның аудиториясе булырга тиеш. Һәм аның радиосы, телевидениесе дә булырга тиеш. Дөнья шулай корылган. Без шул заманда яшибез. Әлбәттә инде, ул үзе дә радиокомитетта тапшырулар әзерләгән кеше. Хәзер бүгенге шушы соңгы юлга озату мәрасимендә дә безнең Татарстан дәүләт телевидение һәм радио тапшырулар компаниясе директоры Фәнис Салих улы Гыймалтдинов бар. Сез дә рәхим итсәгез иде. Исәнмесез, мөхтәрәм җәмәгать. Шулай җыелып килгәнегез өчен, Рабба белән бәхилләшергә вакыт тапканыгыз өчен ихлас күңелдән рәхмәт. Безнең өчен Флюра апа гармониядә булса да, барыбер радионыкы булып калды. Һәм калачак та. Шундый гыйбрәтле тормыш юлы узган, якты күңелле кеше генә әни турындагы җырны шулай үзәккә, бәгырьгә үтәрлек итеп башкара аладыр. Без Флюра апаның якты истәлеген аңа тап төшермичә сакларбыз. Бүген дә безнең эфирда аның башкаруындагы җырлардан төзелгән концерт яңгыраячак һәм алга таба да, әлбәттә, безнең бай фондыбыздагы язмалар халыкка җиткерелеп барачак. Без инде менә шулай туры килде, тулы бер чорны озатабыз акрынлап, ни кызганыч, тормыш кануннары алар аяусыз. Вадим Назирович шалтыратканда минем йөрәк дертләп куя. Кичә дә ул шалтыратты. Чөнки менә шушы бөек шәхесләребез, алар акрынлап бакыйлыкка күчә тора. Мин бик рәхмәтлемен, безнең коллективыбыз бик рәхмәтле, Вадим Назирович, сезгә. Менә быел Илһам Шакиров исемендәге премия лауреаты булды Флюра апабыз. Без үзебезнең фондтагы аның язмаларын тапшырып, документларын әзерләп, Аллага шөкер, исән чагында сез аңа ул бүләкне илтеп бирә алдыгыз. Флюра апа, урының җәннәттә булсын, караңгы гүрләрең якты булсын. Рәхмәт. Флюра апа сәхнәдә татар хатын-кызларына гына хас булган тыйнаклык, әдәп белән һәм беркайчан да купшы киемнәр киелмичә генә моңлы җырларын сузды. Аның халык күңелендә яшәп калуының бердәнбер төп сере, моңлы җырчылар бик күп. Моңның да аның үзенең табигате бар. Ә Флюр Сөләйманова моңының бөтен кыйммәте, аның моңы сагышлы моң. Бу безнең борынгы бабаларыбыздан килгән гасырлар буе каннан канга күчеп килә торган сагышлы моң. Ул аны махсус эшләми, ул шулай туган, аның канында, ул безнең милли каныбызда яшәп килә торган сагышлы моң. Нинди генә җырларын җырласа да ул, аның барыбер шул сагышлы моңы чагыла, ишетелә иде. Хәзер сүзне безнең татар хатын-кызларының әдәп эталоны булган тагын бер кешегә бирәсем килә. Ул Татарстанның халык артисты Римма Ибраһимова. Бик зур югалту безнең өчен, чыннан да. Флюра апа, мин әле, мин әле хәтерлим, Флюра апа белән беренче очрашу безнең филармониядә булды. Без ул вакытта бер группа белән Мәскәүдән укып кайткан кешеләр. Һәм менә Флюра апа белән бергә эшли башладык без. Без инде үзебезчә инде теге укып кайткан, күрсәтәбез дип килгән килгән кешеләр. Безнең арабызда андый да булды, тегендей дә булды дигән шикелле. Шуңа күрә менә Флюра апаны ишеткәч, ничектер синең, синең, син әле барып җитәргә сиңа ерак икән. Сиңа әле бу дәрәҗәгә менәр өчен шактый эшләргә бик кирәк дигән уй керә иде башка. Чыннан да шулай. Һәр җыры, һәр менә ул башкарган һәр мелизм дип әйтәбез инде без аны теге. Аһәң, ул менә Флюра ападан башка кешедә бөтенләй икенче яңгырый иде. Аның менә эченнән тулып моң агыла иде ул шушы аһәң белән. Шуңа күрә Флюра апа бер бөтен халык яратып, ул әлеге көнгә кадәр сау сәламәт булса, аның тавышы беркайчан да бетми иде. Тавышы һаман шул ук яңгырашта, шул ук матур, шул ук тирбәлеп, мелизмнар яңгыратып, рәхәтләнеп дәвам итә иде. Менә шушы авырулар ниләр аны алып китү бик кызганыч. Без зур югалту кичердек шуның өчен, чыннан да. Менә инде аның урыны җомахта булсын. Икенче тормыш диләр бит инде менә бу. Теге икенче дөньяга, дөньяга китү дип әйтим инде аны. Анда урыны оҗмахта булсын. Менә рәхәт булсын. Тилмереп ятмасын иде. Флюра апа. Моңа, моңа шуны, шуны теләп торам. Сау сәламәт булсын. Беркайчан да сау сәламәт булсын дип әйтүем түгел инде, теге, теге тормышын әйтеп әйтүем. Шуңа күрә оҗмахта булсын. Флюра апа, әйттем бит, дәгъвасыз, беркайчан да бернинди низагка керми торган һәм үзенең хезмәттәшләренә олы хөрмәт белән карый белә торган, яшьләргә үзенең иңен куя торган, кирәк вакытта җырларын өйрәтә торган төсле болар күркәм җырчыларыбызның берсе иде. Менә бик күп озак еллар бергә эшләделәр бер төркемдә Татарстанның халык артисты Искәндәр Биктаһиров. Җәмәгать, менә соңгы дүртлекнең соңгысы китеп барды. Илһам Шакиров, Әлфия Залова, Габдулла Рахимкулов һәм Флюра Сөләйманова дип белә идек без. Шулай үстек. Сәхнәгә килеп кергәч тә мин шушыны бик аңлап алдым. Алар дүртәү бик аерым, бик зур дәрәҗәдә булып, безнең халкыбыз алдында абруйлы булганнарын аңлап алдык без. Менә ни кызганыч, соңгы елларда да гел аралашып, бергә эшләдек. Флюра апа фольклор бригадасында эшләгән елларында фольклор бригадасы кирәкмәс булып ничектер, берүзе калган и минем бригадага куйдылар да, бик матур итеп бергә эшләп киттек. Сәхнәләргә чыкканда миңа 4-5 җырга җитә инде дип чыга да, мин пәрдә артында торам. Халык инде шуның кадәр әйбәт кабул итә, әйтә, бар чык җырла, бар җырла дип, алтыны, җидене, сигезне җырлап керә. И үзе сөенә инде шуның кадәр, кытыр-кытыр көлә. Чөнки ул күп җырлаган саен, концертың әйбәт булып чыга бит әле ул. Мин башлыйм да бетерәм инде, яшьләр бригадасы янәсе. Менә шулай иттереп бергә эшли-эшли, бер дә араларыбыз өзелмәде. Әле менә кичә дә беренче тапкыр 7 сәгать тулуга миңа малае Булат, әниебез китеп барды бит дип җылап хәбәр бирде. Чыннан да, мин мачеха сүзен яратмыйм ди. Кайберләре әйтәләр, шулай торасызмы дип, кемдер иптәшләре әйтәдер инде бәлкем. Юк, ул безнең әниебез диде. Менә шулай иттереп яшәделәр алар. Аллага шөкер. Флюра апа кадәр мәгълүматлы кеше, аның кадәр татар сәнгатендә җырларның авторларын белүе. Кайчагында мәйтәм, фәлән җырны таптым әле. Менә шуның бер куплетын белмим. Кайбер җырның ниен белмим, авторын белмим дисәң, шул ук секундта әйтеп бирә. Ул бит музыкаль белем дә алып, тәнкыйтьче дә булмаган, ул бит музыка белгече дә булмаган, махсус белемнәр дә алмаган. Ә менә, әлбәттә, радиода эшләве бик зур файда китергән. Битараф булмаган безнең татар сәнгатенең һәрбер адымына, һәрбер күтәрелешенә, һәрбер әсәренә. Ходай Тәгаләкәем, оҗмах ачкычлары насыйп итсен, Флюра апа. Менә мин гел, гел радиодан, телевизордан күрсәтеп торалар, Аллага шөкер. Гел шулай күренеп торыр дип уйлыйм мин. Оҗмах ачкычлары насыйп итеп, җәннәтләрдә урын насыйп итсен иде. Амин, амин. Абдулла исемендәге Татар дәүләт филармония каршында 2014 елдан бирле безнең президентыбыз һәм директорыбыз Кадим Назирович Нуруллинның идеясе белән туган Илһамият иҗат төркеме эшләп килә. Ул сәхнәдән киткән сәхнә ветераннарының күңелләрен күтәреп тору өчен, аларның матди хәлен җиңеләйтер өчен оештырылган иде. Һәм ул эшләп килде. Флюра апа соңгы көннәренә кадәр дип әйтерлек, бу коллективның актив катнашучысы булды. Без Россия шәһәрләрендә, Татарстан шәһәрләрендә, Татарстан авылларында бик күп юлда йөрдек бу төркем белән. Ә менә бу төркемнең бар җитәкчесе, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Хәйдәр Сафин. Ринат әфәнде әйтеп бетерде. Чыннан да без 14 елдан алып соңгы кадәр 70-тән артык концерт оештырырга насыйп булды. Флюра апа олы яшьтә булуга карамастан бик теләп бара иде, чөнки белә иде, аны халык көтә, ул халык белән очрашасы килә, халык аның белән очрашасы килде. Менә безнең бер ике генә моментны әйтеп үтим. Без Кирам белән бергә булдык Ижау каласында. Әниемә шушы легендар әниемә җырын җырлагач, бер ир кешесендә дә матур итеп, алдына тезләнеп, чәчәк тапшырды Флюра апага. Ә икенчесе булды, 1100 зал иде Уфа каласында. Шушы әниемәне җырлагач, халык торып басып, бер 10 минут алкышлады. Шул вакытта Флюра апа дулкынланды һәм гомерендә беренче мәртәбә сүзен аз гына бутап алды. Аның турында күп сөйләп була. Флюра апа, урының оҗмахта булсын, безгә рәнҗеп китмә, без сине күңелебездә мәңге сакларбыз. Хәзер сүзне Мәрҗани мәчете имам хәзрәте Мансур хәзрәткә сүзне бирәсе килә. Без шушының белән йомгакларбыз һәм соңыннан инде أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Мәңгелек yıllar yılıştı namazına Kur'an-ı Kerim'den Allah Subhanahu Teala her perişan gelse ölem Böyle de мәңгелек var. İçimizde burada sıkıntı. Ağlarımız, ağlarımız Allah'ın bir görüşü Müslüman ziraatında da ziraatta da çünkü şeriat boyunca zıplayı Allah Teala huzurunda. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Biz Allah Teala huzuruna koyacağız. Rahmet şu kefenler getirdik mescide çağırdılar. İnşallah bugün cuma günü mescitten çıkan namaz kılıp çıkan kişilerimizle bırakıldığında nihayet mübarek kişi kılayken bırakılıp mübarek kıyamları olacak. Birbirimizle karıştırıyoruz. Barımızda barımızda da kırıklarımız var. O şekilde çıkıyoruz. Birliğimiz. Allah tarafından varlar. Allah'ın rahmeti olsun. Gelen için neyimizi takıldığımız, şeriat boyunca bizler var. Rahmet kardeşlerden namazını okuyumuz, dinler kılmamız, İvler, azgine ona da kire olasınız. İvler onlara saklandınız, kızın kızdan iller ortuna duvarmasınız. Hazret kardeşim çıkarıp diyenliği bir cenaze namazı okudurmak. Bundan çıkarıp cemaat kimde kimdir? Cenaze parası gireyken avtobus var, şu avtobus girgen, bu avtobusla çıkarıp kırıp inşallah. Bu kapsamı, bu kapsamı yaptığı Allah rızalığı için cemaatimizi demekte, bu ülke veren için Hâlisen lillahi teâlâ. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allahu Ekber. Allah Teala kabul eylesin. Evet, evet.